Иле турында һәр кайсыбыз кулыннан килгәнчә кайгыртып яшәгәндәгенә уртак бер нәтиҗәгә ирешергә була. Чыгарылышыбызны тел сагында сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген ул тулаем «Мин татарча сөйләшәм» акциясына багышлана. Казан керменіне таба халык агыла. Быел биредә «Мин татарча сөйләшәм» акциясы уздырыла. Моңарча акция Бауман урамында соңгы 2 ел Камал театры янында уза иде. Инде менә 19 ел дәвамында әлеге чара бик татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көнендә 26 апрель көнне халыкны бәйрәм мәйданына җыя. Тарихка күз салсак, «Мин татарча сөйләшәм» акциясы кайчан һәм ни сәбәпле барлыкка килгән соң? Әлеге акция 2005-2006 елларда оештырыла башлады. Бу абсолют шундый гражданлык инициатива буларак, ул вакытларда үзебез хәрәкәте бар иде. Бу шундый 20-25 яшьлек яшьләр шәһәр татарча сөйләшмәвен аңлап, мәсәлән, кеше авыллардан килә, укырга килә бит инде монда югары уку йортлары. Ничектер татар теле кухняда кала, шәһәрдә яшьләр татарча сөйләшми сорауларына җаваплар эзләп, үзләре шундый проект инициировать итеп дип әйтик, башлап җибәргән кешеләр. Һәм «Мин татарча сөйләшәм» акциясының аның инде төп оештыручы идеологы Илшат Сәитов. Быел «Мин татарча сөйләшәм» акциясы берничә юнәлешне берләштерде. Квест уен, мәктәпләр арасында шәхес бәйгесе, интернет татарча сөйләшә акциясе, тяжело с татарским антипремиясе. Гадәттә антипремияга элмә такталарын 2 дәүләт телендә хата белән язган төрле оешмалар ия була. Бу елны без иске татар бистәсе оешмаларын тикшереп чыктык. Һәм инде менә әгәр дә интернетта карасак, алар иске татар бистәсе брендын куллана. Ләкин менә инде татар телен, дәүләт телен алар эшләрендә кулланмый. Шуңа күрә инде без бу елны антипремияны зур итеп печать итеп эшләдек һәм инде менә шул иске татар бистәсе оешмаларына бирергә булдык. Шунсы аяныч, иске татар бистәсе антипремияга 2нче тапкыр лаек булган. «Мин татарча сөйләшәм» акциясе кысаларында шактый мәктәп укучылары шәхес бәйгесендә катнашкан һәм берничә мәктәп җиңү яулаган. Әлеге бәйге белемне арттырырга, төрле шәхесләрнең иҗаты белән танышырга ярдәм итә. 14 апрельдән башлап 24 апрельгә кадәр интернет татарча сөйләшә чарасы узды. Катнашучылар социаль челтәрен татар телендә һәм татар хәрефләре кулланып кына алып барырга тиеш. Җиңүчеләрне әлеге чарада елган иттеләр. Фәрит кайда? Быел беренче тапкыр «Мин татарча сөйләшәм» чарасы кысаларында таш аяк иярминкәсе уздырылды. Ел язмалардан күргәнчә, Казан ханлыгы заманнарында ук Башкалада таш аяк иярминкәсе эшләгән. Сату алу мәйданнары булакның уң як ярында, Кирмән калкулыгыннан көньяк таба урнашкан була. Он 9 ел эчендә «Мин татарча сөйләшәм» акциясының тугрыклы катнашучылары һәм тамашачылары да бар. Әлеге акцияда мин 4нче ел катнашам. Институтта укыганда инде без группа төркемебез белән йөрибез. Әлеге чарага былтыр төркемебез белән барган идек. Быел шулай килдем. Чара бик ошый. Чыннан да, «Мин татарча сөйләшәм» акциясы татар телен алга сөрү өчен салгы өлеш кертә. Биредә татар телендә башкарылган җырлар ишетеп була. Килгән тамашачы да үзара татар телендә аралаша. Оештыручылар ассызыклаганча, «Мин татарча сөйләшәм» акциясе ел буе дәвам итә. Мәктәпләр, оешмалар белән эш алып барыла. Калды концерт, эшкә нәтиҗә ясау чарасы. 2нче елга 20нче «Мин татарча сөйләшәм» акциясына әзерлек шулай ук инде башланды. Динә Нәҗметдинова, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.